27 милләт вәкиле яшәүче районыбызда милли мәдәният, тел, традицияләрен саклау, милләт ара һәм конфессия ара мөнәсәбәтләрдә аңлашып, бер гаилә булып яшәү, бер милләт вәкиленең икенчесенә хөрмәт белән каравы өчен шартлар тудыру, тыныч, имин тормыш тәэмин итү ныклы игътибарда. Яшь буында республикабыз, районыбыз, авылыбыз тарихына, халыкның мәдәни хәзинәләренә мәхәббәт, гореф-гадәтләр, туган төбәкнең мәдәни мирасына сакчыл караш, телебезгә мәхәббәт тәрбияләү мөһим. Районда бакча яшеннән үк яшь буынга милли тәрбия сеңдерелә. Балалар бакчаларында ул аерым программа нигезендә тормышка ашырыла. Аңларга җиңел булсын өчен аны педагоглар уен формасында алып бара. Һәр балалар бакчасы ел фасылларына карап милли бәйрәмнәрне яңарта, гаилә традицияләрен барлый. Укучылар өчен исә төрле конференцияләр, иҗат бәйгеләре аша телгә, әдәбиятка, тарихка кызыксыну уятыла. Мәсәлән, шәһәрнең 6нчы мәктәбе традицион Тукай укулары, 7нче мәктәп Таҗетдин ялчыгы мирасына багышланган конференцияләр уздыра. Калган белем йортларында җәлил укулары төрле иҗат бәйгеләре формасында чагылыш таба. Энергетик мәдәният сараенда Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Әлфия Вәлиуллина кулы астында күп еллар яшь буында милли моңга, югары дәрәҗәдәге иҗат осталыгына өйрәтү мәктәбе эшләп килүендә искәртми мөмкин түгел. Мирас, Азаль җыр һәм бию ансамбленә йөрүче яшь зәйлеләр татар халкының милли моңын бар аһәңе белән дөнья буйлап тарата. Зәйдә халык бәйрәме, сабан туй, милли бизәкләр, милли уен бәйгеләргә бай уза. Районда милли көрәшкә дә игътибар зур. 2016-2017 елларда иң зур турнирлардан саналган Муса Җәлил истәлегенә көрәш бәйгесе оештырылып, зәй әлеге дәрәҗәле турнир оештырылышы көрәшчеләр хәтерендә саклана. Ринат Фәрдиев истәлегенә милли көрәш турниры соңгы елларда бөтен Россия статусында уздырылып, аның географиясе киңәя бара. 2018 елда Зәйдә республика, Россия төбәкләреннән килгән делегация катнашында Аккалпак бөтен дөнья татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасының күчмә утырышы узды. Чарада аккалпаклылар халкыбызның бәйрәм юлы, гореф-гадәтләре, авыллар үткәне, яшәеш белән танышты, күренекле шәхесләр белән аралашты. Якташ язучы, дин галиме Таҗетдин ялчыга хөрмәт йөзеннән, аның мирасын барлау максатыннан районда ялчыгыл укулары оештырыла. Аңа галимнәр, дин әһелләре, ялчыгыл шәҗәрәсен дәвам итүчеләр чакырыла. Ул гадәттәгечә Имәнлебаш авылыннан ялчыгылның каберен зират кылудан башлана. Зәй төрле тармакта хезмәт куючы күренекле якташлары белән данлыклы. Алар филология фәннәре докторы профессор Хатип Миннәгулов, тарих фәннәре докторы, археолог профессор Фаяз Хуҗин, язучы, тарихчы, драматург, режиссер Рабит Батулла, Россиянең атказанган артисты, Татарстанның халык артисты Наил Дунаев һәм башкалар. Якташларның туган як белән элемтә багланышлары ныклы, зәйлеләр белән очрашып, иҗат уңышлары белән бүлешә, китапларын тәкъдим итәләр. Зур залларда алар катнашында юбилей очрашу кичәләре уздырыла. Зәйдә якташ язучы Сөппух Рафиковка хөрмәт йөзеннән Сөппух Рафиков исемендәге премия булдырылды. 1990 елдан бирле әлеге премия телне, әдәбиятны, мәдәниятны үстерүгә зур эш көткән шәхесләр һәм аерым коллективларга тапшырыла. Соңгы елларда ул 2 елга бер бирелә. Әлеге премияны 41 зәйле алды. Әлбәттә, телебезне саклауда матбугат чаралары турыдан-туры мөһим роль уйный. Тарих битләренә күз салсак, район җирлегендә иң беренче газета нәкъ менә татар теленә нәшер ителә. 1935 елдан дөнья күргән ул басма матбугат Кызыл Зәй дип атала. Соңрак Яңа Зәй, Знамя Дружба газеталары нәшер ителә. Агымдагы елда Татарстаныбызның күркәм юбилее белән беррәттән Зәй матбугатында 85 еллык юбилеен билгеләп үтә. Хәзер зәйлеләр Зәй уфыклары, Новый Зай газеталары аша район яңалыкларын белеп яши. Шулай ук районда беренче телевидение ачылгачта тапшырулар 2 телдә, татар һәм рус телләрендә алып барыла. Һәм әлбәттә, газета битләрендәге телевидение тапшырулары аша алып барылучы һәр төрле пропаганда халкыбызга хезмәт итүне, тел, гореф-гадәтләргә туры калуны күз уңында тота. Милли мәдәният формалаштыруга, мәдәни мираска хөрмәт тәрбияләүгә булыша.